Изү. Сәлем, достым. Бүген сине татар халкының иң матур бизәнү әйберләренең берсе изү белән таныштырасым килә. Әлегә ак кәгазь бите, кара карандаш ал. Төсле карандашларыңны да әзерләп куй. Беренче чиратта безгә кыз силуэтын ясарга кирәк булыр. Изү бит ул хатын-кызлар киеменең бер өлеше. Минем артымнан кабатла. Изү борынгы бизәнү әйбере. Аны матур бизәкләр белән чигеп, күкрәк читлегенә тагып йөргәннәр. Башта аны күлмәк якасы урынына кулланганнар. Чөнки элек күлмәк якаларын баш сыйсын өчен киң итеп ясаганнар. Шулай изү ярдәмендә түшне каплап йөрткәннәр. Соңрак 19 гасырда ул хатын-кыз гардеробындагы иң матур һәм әһәмиятле бизәкләрнең берсенә әверелә. Хәзер әйдә изүнең үзен ясап карыйк. Кызыбызның күкрәк турысында бер ягы түгәрәкләнеп торган туры почмак формасын сызып куй. Әлбәттә, изүләрнең формалары төрле булган. Алар җирлеккә карап аерылып торганнар. Ярым овал, ай сыман, трапеция кебек формадагылары да булган. Кайбер изүләрнең озынлыгы билгә кадәр төшеп торган. Без изүебезгә форма бирдек инде. Хәзер аны бизәргә дә була. Әйдә башта ленталар ясап куйык. Аларны изүнең кыры якларына сызып чыгыйк. Мин сиңа шул арада татар хатын-кызлары изүне ничек матурлаганнарын сөйләрмен. Аны ефәк, бәрхет тасмалар, төсле тукымалар, төрле төймәләр, ташлар, тәңкәләр, инҗе мәрҗәннәр чигеп бизәүчеләр дә булган. Бай хатыннары изүгә алтын яки көмеш җеп белән милли бизәкләр чиктергән. Изүнең бизәлеше хатын-кызның җәмгыятьтәге урынын күрсәтеп торган. Гадәттә татар хатын-кызы изүен үзе бизәгән. Аның сәләте дә, осталыгы да шунда күренгән. Шуңа күрә элек ике бер төрле изү табып булмый дип сөйләгәннәр. Без үзебезнең изүне тимер акчалар һәм төймәләр белән бизик. Теләсәң, минем арттан кабатла, яки үзең теләгәнчә бизә. Иң мөһиме үзенчәлекле һәм матур булсын. Изүебез әзер диярлек. Рәсемебезгә төс кертеп җибәрәсе генә калды. Төсле карандашларыңны ал да буй башла. Син кайсы төсләрне яратасың? Шуларны куллансаң да була. Теләсәң, минем арттан кабатла. Бер кызыклы факт сөйлимме? Элек изүне күлмәккә тегеп куйганнар. Ләкин аны сүтеп икенче күлмәккә тегү бик мәшәкатьле булган. Шуңа изүгә бау тага башлаганнар. Бүгенге изүләр баулы. Аларны бик күп төрле кием белән киеп була. Изүгә охшаган бизәнү әйберләре безнең кардәш халыкларда, мәсәлән, башкортларда да бар. Башка дөнья халыкларында сирәгрәк очрый. Рәсемне пөхтә итеп буя. Формаларның кырыйларына чыкмаска тырыш. Тарихта бер ара изү татар костюмыннан юкка чыгып, онытылып торган. Әмма бүген халык аны киеменә кире кайтара. Осталар изүне ясап ярминкәләр, бәйрәмнәргә алып чыга. Кайбер кызлар аны үзләре тегеп бизи һәм яратып тагып йөри. Карале, безнең изү нинди искитмәле булып чыкты. Син шундый сәләтле. Бүген минем белән рәсем ясавың өчен рәхмәт. Сиңа да кызыклы һәм файдалы булгандыр дип өметләнәм. Әлегә синең белән хушлашам. Киләсе очрашуга кадәр.